Исәнмесез, эфирда яңалыклар, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Һава торышы уңай, төзекләндерү кызу темплар белән бара, йортларда капиталь ремонт дәвам итә. Ата-аналар мәктәпләрдә 5 көнлек уку режимы булдыруны сорый. Бу хакта тәкъдимнәрен алар Татарстан хөкүмәтенә юллады. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шәһәр картиналар галереясында рәссам Зөлфия Мөхәммәдинованың Шамаилләр күргәзмәсе ачылды. Затлы сәнгать әсәрләрен Римма Солтанова күреп кайтты. Капиталь ремонт ашыгыч темплар белән бара. Һава торышы уңай булганда эшләр 1 минутларында әрәм итмәскә тырыша. Барлык идарә итүче оешмаларда да ремонт график буенча бара. Кайбер йортларда капиталь төзекләндерү 30%-ка тәмам. Тулырак Гүзәл Габдуллина сюжетында. 3 акырык йортына 30 елга якын, шуңа да бирде яшәүчеләрнең зарлары шактый. Нигездә шәһәрдәшләр ян-яклардан җил өрәде. Шуңа да капиталь ремонт вакытында шов араларын ямарга һәм фасадны җылытырга дигән карарга киләләр. Да, у нас вот в швах плесень. Мы делали заявку в прошлом году, и нам нынче сделали ее. Швы продувает, холодно бывает, по полу тянет. Капиталь ремонттан соң фатирларда җылырак булачак ди төзүчеләр. Алар бары тик сыйфатлы һәм заманча материаллар куллана. Эшчеләр җитәрлек, шуңа да төзекләндерү өзлексез алып барыла. Жилком сервис идарә итүче оешмасы хезмәт күрсәткән кайбер йортларда ремонт 30%-ка тәмам. У нас запланировано 25 домов, 49 видов работ. Это включает в себя и ремонт теплоснабжения, и ремонт водоотведения, ремонты по горячему водоснабжению, холодному водоснабжению, замена лифтового хозяйства, также ремонт кровель, ремонт фасадов. Ну, все, что как бы можно включить в программу капитального ремонта, все включено. Быел Чаллыда капиталь төзекләндерү программасына 125 йорт кертелде. Аларның күбесендә комплекслы төзекләндерү үтәчәк. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда 2000-га якын 11-нче сыйныф укучысы математика буенча бердәм дәүләт имтиханы бирде. Башка еллардан аермалы буларак, быел чыгарылыш сыйныф укучылары әлеге фән буенча сынауны 1 дәрәҗәдә генә, база яки профиль дәрәҗәсендә тапшыра ала. Баллар рус теле шикелле үк баланың бик яхшы билгеләргә аттестат алу албавына да йогынты ясый. Имтихан 4 сәгатькә якын дәвам итә. 9-нчы сыйныф укучылары өчен математикадан сынау 6 июньдә булачак. Шәһәрдәшләр мәктәпләрдә атнасына 5 көнлек уку режимы кертү яклы. Алар бу хактагы тәкъдимнәрен Татарстан президенты исеменә һәм Мәгариф һәм фән министрлыгына юллаган. Моннан тыш, ата-аналар Милли комитеты республиканың барлык мәктәпләрендә референдум үткәреп, 5 көнлек укуга күчү-күчмәү мәсьәләсен хәл итүне сорый. Хатта күрсәтелгәнчә, мондый референдум Башкортстанда булган. Анда киләсе уку елыннан барлык мәктәпләрдә 5 көнлек уку режимына күчәчәк. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Таисия Егорова беренчеләрдән булып Татарстан президенты исеменә һәм Мәгариф министрлыгына мәктәпләрдә 5 көнлек укуны кертүне сорап хатлар юллаган. 2 баласы да укучылар. Нагрузка зур ди ана. 5 көнлек укуга күчү балалар сәламәтлегенә уңай тәэсир итәчәк дигән фикердә ул. По СанПин при 6-дневной неделе на 3 часа больше максимальная нагрузка в течение недели, чем при 5-дневной неделе. То есть, если мы берем 5-дневную неделю, мы убираем 3 предмета из расписания, это раз, и один день у нас полностью освобождается либо под выходной, да, либо под внеурочную деятельность, то есть это то, что нужно ребенку. Татарстан ата-аналары берләшмәсе социаль челтәрләрдә 5 көнлек укуга күчү-күчмәүгә кагылышлы сораштыру башлап җибәрде. Шәһәрдәшләрнең дә күпчелеге өстәмә ел балаларга файдага булыр дигән фикердә. Мин тулысынча бу фикерне хуплыйм. Бу миңа караса күптән көтелгән нәрсә һәм бик кирәк нәрсә. Балалар миңа калса балалар бик арыйлар 6 көн укып. На пятидневку, да. Потому что суббота, воскресенье уж все равно отдыхать. Программа сейчас сложная, отдыхать надо им все равно. И нагрузка большая. Федераль закон буенча 5 көнлек программа буенча укыргамы яки 6 көнлекме, моны мәктәп үзе хәл итә ала ди Мәгариф эшләре буенча мэр киңәшчесе Фәрүзә Мустафина. Моны хәл итәргә тиеш мәктәп үзе ата-аналар белән бергә салып, бергә карап һәм сәгатьне киметү турында гына сүз барга тиеш түгел. Мин бу сәгатьне киметәбез 5 көн укыйбыз дигән тәкъдим белән генә килешә алмыйм. Чөнки монда балаларның да үзләрен гаджетларда күп утырмасыннар. Сәламәтлек булу өчен уеннар уйнасыннар, урамда булсыннар, ата-аналар белән күбрәк вакыт үткәрсеннәр. Таисия Егорова 5 көнлек уку режимына күчү буенча хатларны Казанга 13 майда юллаган. Әлегә рәсми җавап булмаган.
В дальнейшем будет видно. Мы ждем реакции. Лесин Ханова, Фәнис Ихсанов, Ленар Султанов, Яңалыклар. 6 июньдә Татарстан Республикасында бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында психологик ярдәм көне узачак. Чара кысаларында өлкәннәр һәм балалар үзләрен борчыган темаларга, шул исәптән балалар һәм әти-әниләр арасындагы мөнәсәбәтләр, яшьтәшләре белән мөнәсәбәтләр, яшүсмерләр арасындагы конфликтлар һәм башка балаларга кагылган мәсьәләләр буенча конфиденциаль психологлар белән аралашу, профессиональ консультация һәм киңәшләр алу мөмкинлегенә ия булачак. Чарада катнашырга теләүчеләргә 843 236 61 64 телефоны буенча алдан язылып куярга кирәк. Татарстан Республикасында бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппараты Казан шәһәре Карл Маркс урамы буенча урнашкан. Картиналар галереясында Шамаилләр күргәзмәсе ачылды. Анда чаллы рәссамы Зөлфия Мөхәммәтдинованың 46 эше урын алган. Оста бу иҗат белән 90-нчы еллар башыннан шөгыльләнә. Чаллыдан каланың Шамаилләре башка төбәкләрнең мәчетләрендә бизәп тора. Әлеге күргәзмә Рамазан аенда мөселманнар өчен зур бүләк оештыручылар. Шамаилләрне Рима Султанова күреп кайтты. Барча 14 эшләп килә торган мәчетебез исеменнән дә һәм дә барча үзебезнең шаллы мөселманнар, Татарстаныбыз мөселманнары исеменнән дә һәм дә бөтен дөнья мөселманнары исеменнән сезләргә зур рәхмәтләр әйтәбез. Зөлфия Мөхәммәтдинова танылган Шамаил остасы. Бу шәхси күргәзмә Рамазан айы һәм авторның юбилее хөрмәтеннән оештырылды. Анда останың төрле елларда иҗат иткән эшләре өр-яңаларда урын алган. Аллаһының 99 исеме картинасын Зөлфия ханым соңгы 1 ел дәвамында иҗат иткән. Ул агач плашкаларга язылып, шундый объемный рамка куелган эш. Ул Аллаһу әкбәр дип вазы ясалган һәм шул вазыдан чәчәкләр, инҗе бөртекләре шикелле үсеп киткән Аллаһ Тәгаләнең 99 исем шулай иттереп эшләнгән эш. Һәрбер Шамаил җинтекләп эшләнә. Бөтен җанын тәнен биреп эшли рәссам. Аларның һәрберсе көчле рух өсти караган кешегә. Шуның өчен алар кыйммәтле. Зөлфия Мөхәммәтдинова Шамаилләрен төрлечә яза, күбесенчә пыялада. Кәгазьдә, катыргыда эшләнгәннәре дә бар. Аның Шамаилләре күп кенә мәчетләрдә саклана, аерым кешеләр кулында да бар. Безнең татар әлегелектән өендә Аллаһ сүзләре әби-бабайлар әйткәнчә яхшы сүз язылган Шамаил тоткан. Бу гадәт хәзердә саклана. Рәшит Ахунов әнә рәссамнан үз гаиләсенең шәҗәрәсен һәм улларын дигән хәдис белән Шамаил ясатып алган. Бер-берегездән ташламагыз, бер-берегез белән улларын дип аталар, бер-берегез белән дус булыгыз, бер-берегезгә хыянат итмәгез, һәр вакытта тату булып яшәгез дигән мәгънәдә шундый хәдистән табып бирде инде. Шамаилләр күргәзмәсе картиналар галереясының кече залында 16 июньгә кадәр эшләячәк. Рима Султанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 30 май көнне сәгать 1:04 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19:59 минутта башлана. Ислам дине бәлиглек яшендәге мөселманнарга үзенең матди хәленә карап, фәкыйрьләргә һәм мохтаҗларга ярдәм итү йөзеннән елга 1 тапкыр зәкят мәҗбүри садака түләүне таләп итә. Гөләмәләр шурасы тарафыннан казыйлар белән берлектә фитр садакасының минималь күләме 100 сум дип билгеләнде. Зәкат чыгаручыларга 600 сум. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Центр занятости информирует. Экономьте время и получайте услуги в сфере труда и занятости в электронном виде на сайте услуги.tatarstan.ru. Телефон 52 51 12. Мастерская очков «Глазка». Профессиональный центр по ремонту очков. Пайка пластиковых оправ, титановых, металлических, а также замена флекс, шарниров, заушников и многое другое. Мастерская очков «Глазка».